Хәерле кич. Соңгы арада елгалар, шишмәләр кору, кыюларда су бетү турында аеруча еш ишетергә туры килә. Ни хикмәт, әлеге язмыш дөньядагы иң мул сулы елгаларның берсе Иделгә дә килеп җитте. Иделдә су кимү, аның үзәне сайыгы суының яшелләнүе, балык кимү турында соңгы 9 елда даими сөйләп торалар. Әмма күрүебезчә шишелеш табылмый әле. Елгаларыбызны ничек сакларга икәнен студиябыз кунакларыннан сорарбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне темаларга басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Иң беренче чиратта бераз гына ликбездан башлыйк. Идел, Шулман елгалары турында сөйләшәбез икән. Инде экологка булыр бу сорау. Алар кайдан туеналар? Алар суны кайдан алып торалар? Ул кар суларыннан тора инде. Грунт суларыннан тора һәм яңгыр суларыннан. Әлбәттә, Идел безнең узынлыгы буенча 3560 лап километр булып тора. Идел ул ишелешкә бүленгән. Искелеш, урталеше һәм түбәнелеше. Без инде Татарстан урталешенә туры киләбез. Туенуы процентларына карап, ул төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, искелешендә ул безнең күбрәк сазлыклардан туена. Сазлыклардан нишәп дисәк, анда безнең орманнар да күбрәк ул эшләрдә. Инде урталешендә орманнар киселгән күп. Әгәр түбәнелешендә инде безнең Астрахан өлешендә, Волгоград өлкәләрендә, Калмыкияларда анда безнең орманнар юк диярлек, анда безнең чүлләр туену бик авыр. Шуның өчен менә бу искелеше һәм урталеше шулардан тора. Әйтәләбез инде күп вакыт язлыкта карсулары белән туена, карсулары белән ташудан соң инде ул якынча 30% тәшкил итә. Грунт сулары белән 60% тәшкил итә инде. Үзегез күрәсез, быел инде яңгырлар бик аз булу сәбәпле, язда иртә килгәндә, язда инде иртә килү сәбәпле яңгыр сулары белән бик туена алмады инде. Карда артык күп булмады. Карда артык быел күп булмады. Дөресен әйткәндә, без чагыштырып әйтә алабыз. Без менә анда Казанда ишек алдында гына алсак та, кар бик аз булды. Чистартулар да бик аз булды мәсәлән. Шуның өчен туену бик авыррак булды инде. Шуңа күрә дә ул кимү дә күпкә бара инде. Паргайлануда бик көп инде. Алайда менә Луиза тик торганнан гына әйтеп узмады, соңгы 9 ел дәвамында дип. Әгәр дә интернет челтәренә кирип эзләнә башласаң, һәм андагы репортажлар, видеоларны карыйсың икән, анда иң күп караулар җыйган видеоларның берсе ул 9 ел элек урнаштырылган булып тора. Һәм анда 4 ел элек, 5 ел элек бөтенесе дә бер үк темага, су кими, Идел сояга, ниндидер утраулар килеп чыга, суы яшелләнә дигән сүзләр менә шул гомердән бирле бара инде ул. Сез елга белән якын кеше инде, Азат әфәнде, ни дәрәҗәдә күзәтелә бу? Менә шушы 9-10 ел эчендә без дөрестән дә Иделнең үзәне үзгәрде, кимеде, ярлары бөтенләй дә инде тарайып бетте дип әйтә алабызмы? Иң әз су елы безнең 2010 елда булды. Ул елны безнең бөтенләй Кама елгасы, Шулман инде елгасы үзенең элеккеге хәлләренә, елганың ярларына кайтты дисәк тә була иде. Су шул кадәр әз булды. Безгә йөрер өчен теплоходларга да ул бик җайсыз булды инде. Бөтен гравий, ком казый торган җирләр бар да сайыкты. Теплоходларга йөрү җайсызланды. Ахыргы менә быелгы халык шулай суны әзәя дисә дә, безнең проект буенча уровень 49 отметка инде 49-нчы. Әле без бүгенге көндә 51-нче отметкага төшеп җитмәдек. Быелгы елда уже 2 метрда 38 сантиметр су кимеде. Язга караганда. Менә су транспорты өчен зыян күрдеме су транспорты? Су транспорты өчен, конечно, бу бик начар. Менә без элек Кама елгасында иң мәшәкатьле, иң проблемный урын ул Воткинский водохранилищенең шлюзлары. Бүгенге көндә, әгәр дә без яз көнендә, допустим, 4 метр осадка белән йөрсәк, хәзерге көндә уже без андан 2,5 метр белән. Значит, баржаны без элек тиясәк 4000 тонна баржага грузны, хәзер тиебез 2000 тонна гына. 2 тапкыр без
грузнаннан материалны әз алып кайтабыз. Аннары ничек сусаклагычның үзендә дә ул бит инде күп мәгәнә кимесә дә җыярга сәләтле урын. Суны ни өчен шуның кадәр аерма, 2 метрга аерма дип әйтик. 2 метрда бердән мин бүген Пиримгә комват подка шалтыратып сөйләшкән идем җитәкчеләр белән. Алар әйтәләр, быел кар әз булды диләр, и яңгырлар инде менә 2 ай почти яумады. Безнең бит 62% ул кар суларыннан җыела су. Аннарысын 30%, 28-30% аның җир астыннан чыккан чишмәләрдән килә елгаларга. И бөтенләе 9%, 10% кына безнең һава торышы яңгырлардан хасил була ул су. Вот. Шул 9-10% кына булса да, 2 ай эчендә яңгыр яумау суны киметте. Ну, балыкчыларга, бүтән кешеләргә, ярдан караган кешеләргә генә бик зур кимеде дигән кебек. Менә Казанның елгачылар оешмасына бүген барган идем, алар белән сөйләштем, алар әйтәләр, наоборот, без әле бернинди дә кыен хәлгә кайтмадык диләр. Хотя ул безгә уже сизелә, менә Казан елгасы бөтенләй сайыкты, анда уже теплоходлар әнә комга утыралар уже. Суны тагы нәрсә кимете ала? Шул мәсәлән урманнарның бетүе, киселүе дә суларның кимүенә китерә дип әйтәләр, Раил. Аннары соң шул шишмә сулары бетеп килә дип әйтәләр. Иң беренчедән менә өстәп әйтәсем килә, кимүенә нәрсә сәбәпле? Хәзерге вакытта электростанцияларның, менә шул су ага торганнарның су үткәрү сәбәпле шуннан. Чөнки хәзерге вакытта бик күп кеше электроэнергияны күп тота, ул статистика буенча һәр елдан һәр елга артканнан арта бара. Әлбәттә инде менә шушы анда Кама елгасыннан Волгага кушылып, шушы электростанциядан агып электроэнергия перерабатываться итә. Менә аны халыкка бирер өчен суны күбрәк агызырга туры килә. Шуның нәтиҗәсендә инде су күп акканнан соң менә бу кими. Бу бер сәбәбе, икенчедән инде әлбәттә менә дөрес әйтәсез, чишмәләрнең дә аның чыгуы җирдән менә бу безнең табигатыбызның пычрануыннан килә. То есть әгәр табигатыбыз эчтән, химик яктан, төрле яктан әгәр инде пычрана икән, чишмәләрнең чыгуы да кими. Инде менә бөтен мәсәлән Татарстан күләмендә иланда безнең мәсәлән бит инде Идел елгасы 15 регионнан ага. Менә моны аңларга кирәк. 15 регион. Димәк, бөтен 15 регионнан да менә шундый кимү була икән. Димәк, инде безнең гомумән алганда Идел елгасындагы су кимүгә китерә инде бу. Аның суын кем килисе менә шул 11 өлкә һәм 4 республика? Аның иң беренче киләү системасы менә шушы водохранилищелардан тора. Икенчесе инде менә шушы электроэнергияны тәэмин итү, халыкка җитсен өчен, безнең зур предприятиеларыбызга җитсен өчен тәэмин итүдән тора. Электроэнергия мәсәлән күп кирәк вакытларда суны күбрәк агызалар, электроэнергия күбрәк чыга. Димәк, су шуннан да кими. Халык нәрсә ди, менә экология турында һәм чишмәләр турында сөйләшә башлагач, килешү төймәсенә басып куйдыгыз. Мондый зарлар күпме? Куе кипте, чишмә бетте дигән зарлар. Әлбәттә бар. Менә без инде ватаным Татарстанда ойга бер булса да шушы су темасы кузгала. Ул аны күпме сөйләсәң дә бетми торган тема дибез инде без аны. Су юк дип инде менә ничә еллар буе чиста су программасы кергәннән кирсә дә үткәрергә тиеш булса да суга тилмерүчеләр бик күп. Аеруча Чистай районыннан килә инде мөрәҗәгатьләр, Чүпрәле районыннан да килә инде мөрәҗәгатьләр. Ул якларда сулар бик юк буга инде менә шулай дип килә. Кайчан гына язсаң да аның һаман теге су буласы юк икән дибез инде. Күп кеше инде җәйге чорда бетә кешеләрнең бакчаларына агызу белән дә бәйле. Халыкның зары бар, халык битараф түгел, менә Идел кими дигән зарлар да килә, нигә кими икән ул белешегез әле дип тә мөрәҗәгать итәләр. Кешеләр алар усып киткәндә булса да күреп, саявын да без инде Казан суны да күрәбез, Казан су да шактый кими, балыклар да үлә, кошлар да үлә. Менә бу инде теге су кимү генә түгел, бөтенләй безнең экологиягә бик начар йогынты ясау белән бәйле инде. Элегрәк менә без әле бик аның кадәр борчылмыйдыр, инде хәзер борчылырга сәбәп күп һәм табигатыбызның кинәт кенә шулай үзгәреп китүе бик начар, яшь буынга бездән соң нәрсә кала дигән әйберләрне элек без аны теге шаяры кебек кенә кабул иткәник, менә безнең калдырыр әйберебездә калмый бугай, чөнки сулар пешрана, һаман да пешрак, менә без күбрәк безгә мөрәҗәгать итәләр. Чистарту корылмаларынан пешрак сулар агып ята дип.
Менә ул Казан суга ага, Казан су Иделгә ага. Менә шулай торып без инде башта аның суны бетерәбез, хайваннарны бетерәбез судагы. Менә проблема өстенә проблема инде. Берәр шишелеш табылганыгыз бармы? Менә ул чистарту корылмалары дөрестән дә ул төрле елларда, төрле вакытта чыга. Без инде бер Арча якларыннан килгән балыкчылар белән дә, Балташ якларыннан килгән шу Казан су елгасын пешератулары турында бер тапшыру эшләдек. Анда хәл ителеп килә кебек. Ни дәрәҗәдә йогынты ясап булаларга? Менә соңгы вакытта бит инде чистарту корылмаларына анда аерым оешма ачып, аерым кешеләргә биреп, аерым җитәкчелекләр итеп тә шулай итеп чиста су программасын җитәкләүчеләрендә аерым кешеләр билгеләп, шундый оешмалар ачтылар бит инде. Эшләр алга таба бара дип уйлыйм инде, чөнки менә экология министрлыгының еллык отчетында да узган ел бик каты сөйләделәр, була диделәр. Чистарту корылмаларына миллионлар, миллиардлаган сумма акчалар бүленеп бирелә. Менә эшләгән эшне күзәтергә генә калды инде. Менә ни өчен шулайдыр ул? Безне Атары бистәсендә урнашкан ләмба суларына да алып чыкканнар журналистларны. Без анда да барып күрдек, Казаннан бөтен агып яткан пычрак суларны, ул котышкыч. Менә аны гади кеше барып күрә алмый бит инде, әйме. Безнең бөтен пычрак шунда, Казанның бөтен пычрагы шунда керә һәм чистартыла. Анда ул чистарту корылмалары эшләп өлгерәдерме, юктырмы? Алар әле анда эшли, башка җирдә эшлими икән. Менә шунларны барып кайткач, ул бигрәк тә куркыныч тоела. Гөлгенә, пычрак сулар турында син әйттең, проблема өстендә проблема бар дип, алар турында рекламадан соң сөйләшербез. Иделнең кабат үз нормасына кайтыру өчен нәрсә эшләргә кирәк соң? Моны да рекламадан соң белербез. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясендә сулыклар турында сөйләшәбез. Дөресрәк, аларның кимүе турында беренчел сәбәп Идел елгасының кабаттан инде ничәнче ел рәттән үзенең ярларыннан чигенә баруы. Бу хәбәр күпләрне хафага салды. Инде моның сәбәпләрен без белештек якынча гына. Кар сулары аз булды, яз иртә килде, явым-төшем аз булды. Һәм шуның аркасында инде җитәрлек су алмады дип әйтәбез. Ләкин безне тынычландырды Азат әфәнде. Ул әле менә 49-нчы отметка дип әйтте инде. 49 метр дип аңлыйбыз инде, әйме? Проект буенча теплоходлар йөреп торсын өчен шуның кадәр су кирәк. Әлегә без 52 метр дигән нуктада торып торабыз. 51-дә 6 иде иртә белән. 51-дә 6. 6 сантиметрга Иделдә кимеде бүген су, Шулманда 10 сантиметрга килде су. Безнең бит в основном инде Шулман туендыра Идел суын. Димәк, сез әле көндәлекне дә карап барасыз шулай, әйме? Көн сайын карап барабыз, безгә бирәләр бөтен ул ниләрне, данныйларны. Вот безнең бит ул Шулман елгасы, Нил елгасы дөньядагы иң зур елгаларның берсе булса да, безнең Шулман елгасы 5 тапкыр Нилга караганда кыскарак. Зато 2,3 тапкыр күбрәк суны бирә Нил елгасына караганда да Кама. Потому что Кама елгасы бит ул безнең таулардан башлана, Удмуртиядә инде, анда Урал таулары. Күбрәк аның биеклеге Иделгә караганда тоже биегрәк җирдән башлана. Ул тау елгасы дип санала бит инде. Кама елгасының бит аның 14,718 нее бар. Тоташа аңа кичкенә 10 километрдан күбрәк булган елгалар инде, 10 километрга кадәр санамыйлар аларны. Анда шундый елгалар бит инде Чусовая, ул таулардан ага, Агидель, допустим, Вятка елгасы тоже бит инде Нократ недән тау Кировский облыстардан, ул яклардан. Менә Нократ елгасында туктыйга әле бер тапшыруыбызда балыкчылар җыелган инде һәм иң чиста елга ул Нократ елгасы дип әйттеләр. Менә Иделебез ни дәрәҗәдә чиста, ул экологиясы ярарлык хәлдәме? Менә моның турында да сөйләшеп алыйк әле, Марат әфәнде. Берсе әйткәндә, Идел елгасын хәзерге вакытта Sizin bilen mektep kursundan bilebizin Mendeleyev таблицасы бар. Mendeleyev таблицасының bütün elementleri de var. Bütün elementler var diye yeterlik bu indi. Bütün elementler de var diyerlik. 100% bulmasa da indi 80-90% barısı da var. Bu yaxşı mı aşağı nişigrek? Dersin etken bu bir yaxşı түгел indi. Çından da biz özümüz tutkan sularda indi kol жуылған sular deyip alsak indi. Аларда безнең шунда ага инде чистартылып бетә алмый инде. Чистартылып бетә алмый. Менә сез сөйләгәч тә минем эш авырта башлады. Чөнки мин кичә генә Идел елгасында тотылган судак балыгы ашаган идем. Менә хәзер уйлап торам инде. Ул ни дәрәҗәдә елгада яшәүче тереклеккә безнең очракта инде балык кызыксындыра, утыра ала җыентыгы авыр металлар һәм башкалар. Иделдәге балыкны ашарга ярамый гомумән.
Дөресен әйткәндә, мин үзем курккан. Демәк, су кыйнырга да ярамый Идел суында. Әлбәттә инде. Мен монда куйганганым юк та юк инде ансы. Хәзер мин курка башладым инде. Аягымны да тыгып караган юк. Азат Сез әфәнде, дә шул фикердәме, Азат Килешәсезме? әфәнде? Әйе. Килешәсез. пычраклыгын сез нәрсәдә күрәсез? Пычраклыгын- Ярар эколог кеше инде тикшереп карый ала, сезгә инде йогынтысы бар. Менә мин йөзә башлаган елларда, 70-нче елларда, елгаларда бар иде шундый участоклар, кайда безгә дә чиста суны алырга рөхсәт итәләр иде. Елгадан. И бар иде шундый участоклар, без әйтәбез инде аны фекальный сулар дип инде. Безгә рөхсәт итәләр иде аерым участокларда елгага ташларга. Хәзерге ахыргы вакытларда ул эш бетте. Хәзер безгә суны да асаным ярдагы җирләрдән алабыз, әгәр булмаса инде бик көчле чистарта торган установкалар нидә теплоходта. И безгә хәзер уже суга ташларга, теплоходларга бөтенләй кушмилар уже. Бар су чистарта торган теплоходлар, сондай станциялар белән алар безнең теплоходларга без заявка бирәбез, килеп туктыйлар и бездән нефтесодержащийларны да и мондай пычрак суларны да алалар бездән. Ну, мин менә судагы да, ярдагы да бу мәсьәләне чагыштырып карыйм. Без акча түләп тапшырабыз ул пычрак суларны и коры җирдә предприятиелар свалкаларга тоже акча түләп илтәләр мусорны. И күп организациялар бит акча түләмәс өчен посадкаларга, урманнарга, чокырларга бөтен мусорны, чүп-чарны ташыйлар, әйме. И бездә менә тоже суда бу мәсьәләне, допустим, бушлай ясасалар, бөтенесе только шул теплоходларга гына тапшырыр иде ул пычрак суларны. Сәбәпләрен санап киткәндә, димәк, карның әз булу, яңгырның әз булу, пычрак сулар, шишмәләрнең сайыгы, урманнарны әйтеп китмәдек кебек. Урманнарны кисү менә бу проблемамы бүгенге көндә? Әйе, менә мин яшьрәк чакта, елгаларда йөзә башлаган вакытларда, без Кама елгасы бит инде ул Гайны дигән шәһәрчеккә кадәр судоходный дип санала иде. Безнең анда күтәрелә идек, яз көне ул безнең северный завоз дип әйтә идек инде, су күп чакта итәйлек анда продуктлар, стройматериаллар бөтенесен ташый идек. Менә мин шуннан беләм, ул вакытта 200 километр Кама елгасының теге ягына да, бу ягыннан да уже бөтен урманны кисеп, саллар белән урманны ташыдылар. Анда бар Кирчинский плато формировочный рейд дип атыйбыз инде Пермский областьта. Дөньяда иң зур 3 миллион кубический метр агачны кисеп шунда формировать итеп саллар белән агызалар иде. Ну, бүгенге көндә Аллага шөкер сал белән ташуны туктаттылар, потому что уже кайбер җирләрдә су төбендә бүрәнә, алыштан бит инде алар җиңел йөзә торган агачларны кисеп бетерделәр. Шыршыны, наратны, аннан соң ул агачларны кискәч, авыр агачлар калды. Ул кайын, усак, имән, допустим, аларны кисәләр, алар әзрәк бара, үзенә суны алалар и бата башлыйлар ул целиком пучок дип йөртәләр инде шундый пучогы белән алар баталар иде даже ул агачлар. Ул бит 200 километр һәрбер якка кискән урман, ул бит 1000 гөмерлек урман иде, биек, 20-30 метрлы. Анда күпме кар җыела иде ул урман иченә. Хәзер продалар инде утырттылар моның кебек агачларны. Ну бит ул ашык кырдагы кебек, моның кебек агач ул күпме карны җыяла. Шуңа күрә дә китә инде аннан. Шулман елгасының су биреше әзәйде. Аннары соң бит суның бит хуҗасы елгада ул энергетиклар. Ул энергетиклар күпме су бирергә телиләр, шул кадәр бирәләр үзләренә электричество кирәксә. Менә суббота, воскресенье предприятиелар эшләмәй, шуңа күрә безнең ут энергия кирәк только освещениегә инде. Алар пятница көнне кич белән турбиналарны туктаталар, дежурный турбиналарны гына калдыралар, 1-2 штук, и тотыналар суны әзгенә ташлыйлар аскыякка. Су өстә җыела инде сама собой, аскыякта юк. Даже да нәрсәгә барып терәлде, пассажирский, туристический теплоходлар Өскебиевка киләләр, шлюз алдыннан 360-400 кешене төшерәләр теплоходтан, автобуслар белән аларны Өскебиевка китерәләр, и теплоход
тегендә шлюзоват ситкәч, аның осадкасын әзәтер өчен, потому что шлюзда Башкача чыга алмый алар. Су әсие. И тегендә уж утыртып дальше китәләр. Менә синең сорауга җавап Луиза, теге су ачкычы кем кулында дигән вакытта Энергетик кулында су ачкычы. Булып чыга инде. Сезнең сүзләрне хуплап шуны әйтәсе килә. Михаил Девятаевның хатирәләрендә бар ул, менә ул метеорлар белән йөри башлаган вакытта иң куркыныч вакыт иде, чөнки ул заман өчен метеорның тизлеге инде ул күпме булды икән? 60 сәгатен 60 км тизлек, ул инде космик тизлеккә тиң ул шыр өчен һәм иң зур куркыныч ул менә шул суга баткан, башы гына күренеп торган бүрәнәләр дип аның сөйләгәне. Шундый хатирәләре бар аның. Андый шурлар булганлыгы билгеле. Гөлгенә инде су сыйфатына әйләнеп кайтсак, суны күп тотабыз дип әйтәләр, ләкин мин кайсы вакытта аптырап та куям, чөнки краннан су эчкән юк бит инде хәзер. Сездә дә шул хәлме ул? Без Хатын үзәккә үтәмәйем теге бутылкалы су белән. Без инде менә шәхсән үзебез ияләндек Шишмәгә йөрергә. Биектау районына Шишмәгә йөрибез, анда да кеше бик күп, бөтен Казан шунда күченгән. Әгәр менә гадәти көннәрдә барсаң, 4-5 сәгать чираттырып кайтайын дирем. Шуңа күрә таң белән 3-тә барып, 3-тә барса да 6 кеше бар минем алдымнан да. Менә халык йокламый, Шишмәдән су эчәсең килсә, йокламыйсың да. Шул шешәләр белән алып кайтып куеп, шулай эчәбез инде. Күп кешене беләм инде авылдан ташыйлар. Эчәсең син бер чәйнек, ә бит халык хәзер артык чиста. Душка 3 тапкыр йөрибез көненә. Савыт-сабаны 3 тапкыр юабыз. Машиналарыбыз бар, кер юу машинасы эшләп тора, кул белән юмыйбыз. Әйләндерәбез дә әйләндерәбез. Иләрбез практикага әйләнеп бетте. Шуңа күрә гаҗәпләнәсе юк Иделдә суның кимүенә. Анары менә Шишмә дидек, Шишмәгә барабыз дидек. Менә авылда бала чакта Шишмә менә ничек су күп ага иде. Ә хәзер менә 1-2 ел элек кайткан идем, Шишмәдән су тамчы ага. Кой ник шулай? Ул авыл җирлегендә экология әйбәт анда. Беренчедән, бу бит инде теге табигатьнең суның агу циркуляциясенә бәйле. Чөнки менә мәсәлән күп скважиналар төзиләр, менә шушы җир астыннан аккан суларны скважина алган сайын Шишмәдәге су кимегәннән кими бара инде. Безнең мәсәлән күп авыллар төзелә. Халык шәһәргә дә күчә, шул ук вакытка зур авыллар төзелә. Авылларда төзегәч, аларның централизованный су килми, алар үзләре һәрбер үй уйлап карагыз сез. Тишек-тишә дә шул суны ала. Димәк, бу җирдән суыра дигән сүз. Һәрбер үй, һәрбер хуҗалык шулай ала башласа, димәк инде суның кимүенә китерә. Ләкин менә бер сүзне генә әйтәсем килә, менә тыңлап тордым. Без һәр вакытта да, менә бүген дә, күп совещаниелар вакытында да менә суны, әйтик, елганы теге чистарту турында сүз алып барабыз. Ничек чистартырга, күпме программа, күпме акча түгелгән дип. Минем әйтәсем килә, чистартканчы пычратмау турында уйларга кирәк дип әйтәсем килә. Монда инде әлбәттә иң беренчесе менә безнең пропаганда. Ничек без моны үзебезгә, үзебезнең балаларыбызга мәктәп системасында, югары уку системасында ничек җиткезәбез, шуннан инде безнең балаларыбыз үсеп җитеп, суга карашы үзгәрәчәк. Менә бер мисал гына китерәсем килә. Әгәр инде без, мәсәлән, үзебезнең Татарстаныбызда яшибез, шушы суны эчәбез, шушы елгада коенабыз дип фикер алышабыз икән, һәрбер кеше, Татарстанда бит 4 миллион кеше яшәйме? Һәрбер шуның турында уйласак, димәк, табигатькә тәэсире дә, начар тәэсире дә әз булачак. Менә мәсәлән бер мисал китерәсем килә. Нәрсә турында уйланырга тиешбез? Менә бүген мин әни буларак улыма нәрсә әйтергә тиеш? Мисал өчен, без бит хәзер вакытта ял итәргә бик яратабыз. Безнең һәрбер кеше ял буламы? Әйдәгез табигатькә чыгабыз. Табигать кайсы җир? Елга булган җиргә. Шунда чыгабыз, шунда шокшыны да үзебез ташлап калдырабыз, үзебез артыбыздан җимаска да мөмкин без, ушаклар ягабыз дөрес булмаган итеп. И ничек булса да әйбер кала анда. Әгәр син җыйсаң да кала, димәк ул су төбенә ята, аның зыяны кала. Шул ук балыклардан да килә инде әлбәттә. Менә булар барысы да балыкка тәэсир бирә, балыкның популяциясе менә табигатьтәге начарая. Ә булар барысы менә шушы ил күләмендә, шушы 15 регионны гына алсак та, ул инде әлбәттә шушы елганың тәэсире. Монда җәмәгать йомгаклап инде күпмедер дәрәҗәдә гел үзебезнең үскә генә аударып та каласы килми инде җавапчылыкны, ләкин ни генә дисәк тә Идел елгасына әйләнеп кайтсак, аның бүгенге көндәге халәте тулысы белән кешедән генә тора. Ел сайын 2-3 метрга аның сайыгуы яки суның артыграк булуы ул проблема түгел, ул була торган хәл, ләкин иң беренче чиратта безне суның сыйфаты кызыксындырырга тиеш. Идел бит ул, тирән бит ул, киң бит ул. Әле хәлләр әле бик күп еллар җырдагы кебек булсын иде. Таяныр нокта һәр вакыт бар. Шуны онытмагыз.